Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Фразеология әйтелмәләр дөнья телләренең һәр кайсында да булганга күрә, аларда уртак үзенчәлекләр бар. Һәрбер тел үзендә теге яки бу милләтнең билгеләрен дә саклый. Төрле телләрдәге фразеология әйтелмәләр уртак юллар белән барлыкка киләләр. Әмма аларны турыдан-туры бер телдән икенчесенә күчкән дип әйтү дөрес түгел. Фразеологизмнар составында кулланылган берәмлекләр турыдан-туры мәгънә бөтенлеген бирмәсәләр дә, теге яки бу халык аңының үсешен, аңа гына хас уйлануны хасил күрсәткеч булып тора. Шунлыктан фразеологик синоним берәмлекләрдә кулланылган агач атамаларына күзәтү ясау кызыклы булыр. Фразеологиядә агач атамаларын куллану еш очрый. Бу кешенең сөйләмендә тирә-юньне, чынбарлыкны ничек чагылдыру белән аңлатыла. Күзәтүләр күрсәткәнчә, рус һәм татар халыклары арасында агач атамасы киң урын ала. Иң элек агач атамасына билгеләмә биреп үтик. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә ул түбәндәгечә тәкъдим ителгән: каты кәүсәле, бутаклары ябалдашланып торган күп еллык үсемлек. Төзүгә әйберләр ясауга китә торган агач материал. Күчерелмә мәгънәдә исә аңгыра, надан. Рус теленең аңлатмалы сүзлегендә агач дерево атамасына бирелгән беренче һәм икенче мәгънәләр татар теленеке белән тәңгәл килә. Әмма русча сүзлектә аның күчерелмә мәгънәсе күрсәтелмәгән. Димәк, ике телдә дә уртак мәгънә бар, әмма өстәлмә дә кертелгән. Бу исә ике халыкның бер үк климатта һәм үсемлек тирәлегендә яшәсә дә, татарлар һәм русларның агачларга карата үз мөнәсәбәтләрен барлыгын белдерә. Теләсә кайсы халык билгеле бер тирәлектә яши, һәм аны шул тирәлеккә яраклашкан үсемлек, хайваннар дөньясы чолгап ала. Мәсәлән, без яши торган Татарстанда катнаш һәм куе яфраклы урманнар күп. Шушы ук тирәлектә рус халкы да яши, әмма бу ике халыкның диннәре, ышанулары, көнкүрешләре төрле булганлыктан, алар агач атамаларына башка төсмер бирәләр һәм шул рәвешле тотрыклы гыйбарәләр дә кулланалар. Моннан бер үк агач атамасының ике тел фразеологизмнарында төрлечә кулланылышы барлыкка килә. Берсендә ул атама уңай мөнәсәбәтне белдерсә, икенчесендә тискәре төсмер ала. Мәсәлән, сөйләмдә дә, төрле әдәби әсәрләрдә дә каен агачы киң кулланыла. Дөрестән дә, каен тез матур агач булганлыктан, татар халкы аңа Зифа буй сынлы кызны сүрәтләгәндә мөрәҗәгать иткән. Руслар өчен дә каен ватанны, гүзәллекне, туган якны тасвирлый торган символ. Каен агачы Россиядә элек-электән күп мәгънәгә ия булган. Яучы килгәч, кәләшнең кияүгә чыгарга ризалыгын бирүе дә, җәзалауны белдерүе дә аның төп мәгънәләре булып тора. Бу ике тел фразеологизмнарында да чагылыш таба. Каен чыбыгы ашату, накормить березовой кашей, накормить березовым соком. Бу фразеологизмнар чыбык белән сугу дигәнне аңлата. Рус телендәге фразеологизмнарда каша, сок кебек ашамлыклар аша күчерелмә мәгънә белдерелә. Татарча вариантта чыбык сүзе бу вазифаны үти. Ике телдә дә кешеләрнең Зифа буй сынын агачка тиңләп күрсәтү сакланып калган. Фразеологизмнарда бу очракта тәңгәл килә. Яшь каендай, стройная, как береза. Әмма рус телендә бу мәгънә фразеологизмнарда башка агач атамалары аша да белдерелә. Мәсәлән, стройна, как тополь, стройна, как пальма. Татар телендә исә шул ук мәгънәне нәкъ исәнбәт, тал, нарат атамалары белән дә бирә. Тал кебек Зифа, тал чыбыктай, нараттай туры. Бу фразеологизмнар синоним буларак карала, әмма аларның мәгънә төсмерләре бердәй түгел. Тал атамасы күпчелек очракта сылу гәүдәле хатын-кызга карата кулланылса, нарат атамасы кергән фразеологизмнарны ир-атка карата әйтелә дип фаразларга мөмкин. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.